Кыз холыклы булып үссен ул. Ул кичкенәдән музыкага гашык кыз. Әтисе гармунчы, әнисе мәдәният йорты җитәкчесе, үзе Казан шәһәре мәдәният бүлегендә хезмәт куя. Бүгенге хыялы әни булу һәм үз концертын оештыру. Әни булырга хыялланган кыю җырчы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы? Хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлыйбыз. Бездә бүген кунакта популяр башкаручы Динара Шәйдуллина. Исәнмесез. Исәнмесез, кадерле дуслар. Исәнме, Ильяс? Сәлам. Динара, синең тормышыңда җыр инде тумыштан ук булган, чөнки әтиң авылда танылган гармунчы, әниең мәдәният йорты җитәкчесе. Гомумән син җыр белән бергә атласаң да, ләкин аны профессиональ дәрәҗәдә үзеңгә дус иттереп алып бетермәгәнсең дип беләбез. Ни өчен педагогика юлын сайлады шушындый җыр сәнгатьле дөньяда үскән кыз? Дөресен әйткәндә, 5 яшемнән миңа калса мин җырлый башладым. Әни дә, әти дә инде мине төрле конкурсларга, концертларга үзләре белән йөрттеләр. Хәтерлим әле мин 5 яшьтә әни Хинд киеме күлмәге тектереп мине үзе белән алып барып төрле җиргә йөртте. Хинд биюе бийдем, биюгә йөрдем мин 8 ел микән. Аннары җырладым. Инде мәктәпне бетергәч, бу минем абыем аркасында булган хәл. Абыем үзе музыка факультетын бетергән кеше. Бүгенге көндә ул мәктәп директоры булып эшли. Сиңа музыка кирәк түгел, сәнгатькә барырга кирәк түгел, хатын-кызга анда авыр була дип, инглиз теле бүлегенә кертте. Аны да аңларга була, чөнки мәктәп безнең гимназия инглиз теленә бәйләнешле гимназия иде. 1нче сыйныфтан бирле инглиз телен укыгач, әрәм була дип, менә шунда укырга кирдем педагогик көллиятенә. Ләкин параллельно музыкага тартылдым. Баян дәресләренә йөрдем, вокал дәресләренә йөрдем. Хәзерге көндә минем менә шул баянны һәм вокал музыканы укыту белемем шулай ук бар. Ләкин син 9 ел мәгариф системасында эшләгәннән соң бу инде хайран зур вакыт аралыгы бер мөһим очрашу синең тормышыңны бөтенләй үзгәртеп ташлаган. Шуннан соң инде син кабаттан җыр дөньясына кире әйләнеп кайтасың, кабаттан җырлый башлыйсың. Бу нинди очрашу булды? Сиңа бу мөһим адымны ясарга тормышта шушындый бер тайпылыш кирәк идеме? Ниндидер бер төртеп җибәрү арттан. Ничек әйтергә моны? Нинди очрашу булды? Бәлки шулайдыр. Әйе, хәтерлим, 5 яшьтән бирле җырладым, аннары соң үсә торгач та төрле җырлар яздырдым. Һәр хәлдә үзеңнең җырларыңны түгел, инде кайсыдыр җырчының җырларын, бәлки татар халык җырларын яздырып, аранжировкалар ясап, туктамадым мин ул эштән. Инде ничә яшемдә микән мәгариф системасында башладым. Мин укытучы эшеннән Казанга китеп укытучы булып эшләдем. Аннан әти-әни теләге белән Арча шәһәренә яңадан кайтып, шушы Арча педагогика көллиятендә укытучы булып эшләдем. Студентларны хәтерлим, үземнән 1-2 яшькә кечкенә студентларны укыттым. Инглиз тел дәресләре бирдем. Әйе. Инде аннары яңадан Казан шәһәренә кире кайтып, мәктәптә директор урынбасары булып эшләдем. Шул вакытта, әйе, дөрес әйтәсез, бер танышу булды. Ул да булса, бер җырчы белән мин ничектер таныштым. Хәзер хәтерләп бетерә алмыйм ничек танышканымны. Элегрәк аның концертларына йөри идем мин. Татар эстрадасындагы барлык җырчыны яратам. Нишләптер, менә шушы группаның эшләвен мин бик нык хөрмәт итәм һәм яратам. Бу танылган төркем иде. Бу танылган төркем бу, әйе, ул Айфара төркеме. Исеме дә билгеле, Айфара төркеме. Исеме билгеле, әйе, менә шул егетләр белән танышып, хәтерлим мин, ничектер Сабан туйга бергә без бардык.
Сабантуйга мин әллә сорадым, әйдә мине алып барыгыз дип хәтерләмим. Ничектер соңга калдым шунда, аның солисты: "Синең җырларың бар бугай бит, Динара, әйдә җырлый тор, мин килеп җитәм ярты сәгатьтән", дип әйтте бугай ул. Менә шуннан үземнең ничектер җырларымны җырладым. Чыктың да җырланып курыкмадың? Юк инде, куркасы юк. Шуннан ничектер менә ниндидер теләк барлыкка килде, җырлыйсым килә башлады, үттереп җырлыйсым килә башлады. Мин аңа әкренләп әзерләнә идем инде. Шуннан менә шунда җырлагач, тамашачыны күргәч, тамашачының шундый якты йөзләрен күргәч, алкышларны ишеткәч, миңа шул бик нык ошады. Һәм инде тәүге беренче җырымны яздырдым. Динар, синең бүгенге көндәге планнарың белән без таныштык, алар искиткеч, анда яңа җырлар яздыр дисеңме? Аерым тематикага бит әле. Шулай ук инде зур концерт программасы туплауда синең алдагы планнарың да бар, хәтта дуэт та яздырга уйлыйсың икән. Син хыялларыңны чынга ашыру юлына чыктыңмы? Хыялларымны чынга ашыру юлына әкрен генә чыгып киләм дип әйтсәк була, чыгып киләм. Чөнки әле бүгенге көндә минем бары 2 клибым гына бар. Әкренләп өченчесен бәлки яздырыбыз, барысы да финанс ягыннан тора инде. Һәрхәлдә һәрберебез белә, бушка бер нәрсә эшләнми, кибеттә ипи дә алып булмый. Шуңа күрә әкрен генә миңа ярты яисә 1 ел кирәктер миңа калса. Менә шушы планнарны чынга ашырыр өчен. Чөнки нәкъ менә сөйләгәнемчә, алда әйткәнемчә, абыем бик ризалык бирмәгән иде бит инде сәхнәгә чыгырга. Инде аңлагач, бу кызны туктатып булмый икән дип, ярар алайса үзем ярдәм итәм дип, бүтән җырларымны карап чыгып, ул минем төп тәнкыйтьчең абыем. Төп тәнкыйтьче, күп җырларымны яратмый, дөрес җырламыйсың, монда нотаны алып бетермисең, монда сузып бетермисең дип хәзер инде өйрәтә. Карап чыккан җырларымны, менә синең күп кенә тематикага җырлар җитми, сеңлем. Әйдә, эшләсәң эшлә. Син әгәр дә җырлыйсың килә икән, син үзең өчен генә җырларга тиеш түгел, тамашачы өчен җырларга тиеш дип аңлатып, шуңа күрә безнең әле планнар шундый. Киңәшләре бик дөрес икән абыем. Дөрес. Син әле бүгенге көндә Казан һәм Мәскәү районнары район администрациясының мәдәният бүлегендә җаваплы хезмәткәр булып та эшлисең. Ничек соң җыр һәм шушындый җаваплы вазифа, аларны ничек бергә кушарга, бер-берсен алып барырга ярдәмләшәләрме, әллә берсеннән башка икенчесе була алмыймы, Динара? Бүгенге көндә шушы Киров һәм Мәскәү районында мин хезмәт куям. Мәдәният бүлегендә мин бер үзем әлегә эшлим. 2 районның бар бүлегендә син генә. Ләкин инде шушы җаваплы эшне дөрес башкарып чыга алганым өчен миңа калса, мин җитәкчемә рәхмәтле булырга тиеш. Ул минем Загидуллина Алия Рөстәм кызы. Мин аңа рәхмәтле, ул миңа бар яктан булыша, ярдәм итә, аңлата. Кайдадыр бәлки дөрес тә эшләмимдер, ләкин бер кайчанда сугып салып сүккәне юк, аңлатып, әйтеп бирә. Шулай ук инде мәгариф өлкәсендә эшләгән вакытта да инде җырлый башлаганым. 27 яшь булган микән миңа ул вакытта җырлый башлаганда, бик соң башладым. Анда инде Закирова Минзалия Загриевна, бүгенге көндә ул министр урынбасары булып эшли, ул ярдәм итте ул яктан. Минем юлымда һәр вакытта миңа ярдәм итүче кешеләр очрап торды. Шуңа күрә җыр белән эш урынын бергә параллель алып бару минем өчен авыр түгел миңа калса. Җиңел булды. Җиңел. Күбрәк җырламасам, минем хәлләрем бетә. Бүтәнләй хәлем дә бетә, теләгем дә булмый, эшкә ниндидер көч кирәк бит. Җырлап алсаң, каяндыр менә көч килеп чыга. Менә бит кайда икән сәре. Мәсьәлә шул. Динара, киләчәктә продюсер белән эшләргә уйлыйсыңмы? Күп җырчыларга бирелә торган сорау инде бу. Әллә инде барышны да үзең генә иркенләп алып барырга телисеңме? Чөнки чынлап та продюсерлардан башка да булмый дип сөйләшә җырчы халкы. Әгәр дә үзең генә эшлисең икән, билгеле, монда зур команда да кирәк бит. Продюсерсыз эшләүе авыр, сүздә юк, ләкин миңа калса, продюсер белән эшләсәң, һәрхәлдә ул продюсер үз фикерен белдерә, үзенекен аңлата, әмма мин үзенчәлекле, әзрәк үземчә кире. Мин үземчә күрәм бар нәрсәне, шуңа күрә миңа калса, Алла бирса,
Без бу эшне абыем белән башкарып чыгачакбыз. Димәк, абыең шулай ук тәнкыйтьче дә, продюсер да килеп чыга. Булачак, әйе. Син бит әле гаиләдә яраткан хатын-кызда, шулай ук булачак әнидә, менә бу өлкәдә җыр белән ул уңышларны ничек кушып барасың? Гаиләдә синең өчен уңышка ирешү ул нәрсәдә һәм сәхнәдә? Әйе, 20-нче ел, пандемия елы, ул минем өчен бик уңышлы ел булды булса кирәк. Синең өчен уңышлы булган. Минем өчен уңышлы булды. шатбыз. Аллага шөкер, әтиәнем исән сау, авыртмадылар. Без үзебездә бик авыртмадык. Мин 20-нче елның башында гына 3 ай авырттым. Шуңа югалдым. Салкын тиеп 3 ай буе авыртып ятканым юк иде. Хайран, аякка басырга бик узак вакыт кирәк булды. Мин аны Инстаграмга да, интернетка да куймадым, әйтмәдем, язмадым, ләкин мин нык авырттым. Менә хәзер сөйлим. Инде 20-нче июньдә, 20-нче елның безнең никах булды. 12 сентябрьдә туй үткәрдек матур итеп. Пандемияга карамастан йөзләп кеше җыйдык. Аллага шөкер, бер кеше дә авыртмады. Бу бәйрәмнәрдән идеаль туй соң булгандыр. бу идеаль туй булды дип шанам, хәтерлим әле. 2 атна туй күлмәге эзләгәннән соң, бер кибеттә дә тапмагач, мин инде аны тектердем. Шулаймы? Әйе, нәкъ шулай эшләпәле итеп, матур итеп, шулай тектерәсем килде, кешегә ошыйсым килмәде. Үземнең тормыш иптәшемә дә аңлаттым, әйдә кешегә ошамаган итеп эшлик инде дип. Миңа калса, теләгәнчә матур бәйрәм булды. Тормыш иптәшемә килгәндә, ул сәхнә сферасы кешесе түгел, аның үзенең төзелеш буенча үзенең эше. Шулай булу яхшырак та. Шулай булуы яхшырак та, ләкин ул характердан тора миңа калса. Кешенең үзеннән тора, хылыктан тора. Ул бик сабыр, яхшы кеше, мин аны хөрмәт итәм, бик нык яратам. Шуңа күрә безнең шушы туйлар булганчы ук бу теманы без сөйләштек. Мин җырны бер кайчан да ташламаячакмын. Син мине шушылай кабул итсәң, мин сиңа кияүгә чыгам дидем. Ул инде һәрхәлдә риза булды. Әле хәтерлим, 19-нчы елда сабан туйларга йөргән вакытта да үзенең эшен туктатып, үзе йөртте. Мине сабан туйларга рульда йөрергә сиңа авыр дип, шуңа Аллага шөкер. Бу мәхәббәт түгел диде. Әйе, шуңа күрә Аллага шөкер. Җырларны син күбрәк нинди тематикага җырларга яратасың? Менә яңа концерт программында төрле тематикаларны ачарга тиеш. Син бит әле укытучы буларак та мәгънәсенә карыйсың да җырларны. Әйе. Бәхетле җырларга яратасың, әле сагышлы җырлармы? Менә шушы җырларымны карап чыкканда, бүгенге көндә алар минем 17 икән, күбрәк мәхәббәт турында, бәхет турында язылган. Ләкин әзрәк яшәештәге проблемаларны чагылдырган җырларны да яздырырга кирәк. Гыйбрәт булсын, Гыйбрәт булсын дип, әйе. Шуңа күрә гел мәхәббәт турында гына җырлап булмый. Бер туган абыйның турында әйтеп киттең, төп тәнкыйтьчең, ярдәмчең дип, тәнкыйтьне үзең кабул итә беләсеңме? Тәнкыйть ишетсәң, шул хаталарың турында уйланып, аны төзәтергә мөмкинсеңме? Динар Шәйдуллина фикере. Тәнкыйтьне мин кабул итәм. Башта ачуым чыга. Китәл апа, мин алай түгел бит, шундыйрак сүз әйтә аласыңмы? Юк, алай дип, каршы дәшә торган гадәтем бар. Каршы дәшәм, ләкин уйлыйм. Аннары тукта дөрес әйтмәдем дип. Үкенәсеңдер әле. Үкенәм дә, аннары кире шул кеше янына барып, син дөрес әйткәнсең икән, ярар, әйдә синеңчә эшлик дип әйтә алам. Хыялыңдагы җыр ул нинди? Миңа калса, диапазоны
зур, көчле булган, бүтін нотаны да күрсәтеп булырдай, жырлап булырдай, сузып булырдай, шундый матур татарча моңлы җыр булырга тиеш ул. Әгәр дә кешедә моң бар икән, демәк ул моңны чагылдырырга кирәк. Һәрбер җырда бирергә кирәк ул моңны. Миңа калса, менә шундый җырны мин әле тапмадым. Демәк, синең өчен төп категория ул моң шулайды татар җырында. Әйе, төп категория моң. Мөгаллимнәрең кем синең? Кем безгә тәрбияләде Динара Шәйдуллина? Җырчы буларак, шәхес буларак дип әйтик. Шәхес буларак, бу минем барлык укытучыларым, арша Әтияниңдер әле төп әтиянием сүз дә юк. Төп укытучыларым, беренчедән мин әтияниемә, абыема бик рәхмәтле. Чөнки миңа калса, алар бик мәгънәле кеше тәрбияләгәннәрдер миңа калса. Чөнки мәгънәле булу бик авыр хәзерге заманда. Хәзерге кешеләр бит безнең усал, мисал өчен песиләр, мисал өчен этләр авыртып нитеп ятканда, берсе бер өйгә кайтмый ул песине. Менә мин хәзердә, миңа инде 30 ничә яшь, бер кыш көне быел үлә язып яткан этне күреп, менә мин өйгә кайтып, дәвалап, шуны әниләргә кайтып бирдем. Миңа рәхмәт әйтмәделәр аның өчен, ләкин ул инде савабы. Әтияниңгә әлбәттә. Бу миңа калса, менә шушындый хисләрне әтияни тәрбияли ала балада. Яхшы, шушы мизгелдә без әйдәле шәйләр дә эчеп алыйк, без анда шәйләр дә көтә бугай. Акрыннан реклама карап, тапшыруны икенче өлешенә әйләнеп кайтырбыз. Ярыймы, Динар? Ярый, Ильяс, әйдәгез. Шәйләр эчеп алдык. Инде сез дә, хөрмәтле тамашачылар, шәйләп алгансыздыр дип өметләнеп калабыз. Без ачыктан-ачык әңгәмәнең икенче өлешенә күчәбез. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта популяр җырчы Динара Шәйдуллина. Динара, һәр кешенең дә язмышында авыр чаклар була. Синең авыр чаклардан чыгу юлың нинди? Авыр чаклар һәр кешедә булырга тиештер инде, ул ниндидер сабак киләчәк тормыш өчен. Авыр чакларым бар нәрсәне бик авыр итеп кабул итмәскә тырышам, ләкин шулай да минем язмышымда, тормышымда бер авыр вакыт булды. Хәзер мин сезгә аны сөйләп үтәм. Мин әни өчен бик борчылып яшим, борчылып торам. Әлбәттә, һәр бала. Аларның булмауларын әлегә мин күз алдына да китерә алмыйм һәм мин аңа әзер дә түгел. Чөнки мисал өчен минем абый миннән 8 яшькә олы, мин инде кичкенә бала, минем әти белән әнигә 30дан артык булган инде ул мине дөньяга китергән вакытта, шуңа күрә мин нарасы бер кичкенә бала булып үстем. Шуңа күрә алар мине һәр вакытта күкәй эчендә сары итеп үстерделәр. Кадерле кызчык. Кадерле кызчык. Инде Аллаһ Тәгалә аңлагандыр, шундый булырга яратканымны, үземнең тормыш иптәшемнең әти-әнисе дә шундый, үз кызлары шикелле тоталар. Аллага шөкер, Ходай күп күрмәсен. Инде күпмедер ел элек, хәзер елын хәтерләмим дә инде, ул вакытта мәгариф системасында, мәгариф өлкәсендә эшләйдем мин, Вахит һәм Идел буе районнарында. Безнең әти авыртып китте. Хәтерлим әнинең шалтыратканын, кызым әтиең никтер авырта, Арча хастаханәсенә алып менәбез дип ярар, алып менделәр. Шуннан инде борчылам, кич шалтыратам, нәрсә булды соң, нишләтәсез дип, никтер авырта әле, әйтеп бетермиләр. Түзмәдем, шуннан үзем рульдә йөрим бит инде мин 20 яшьтән үк. Кайттым Арчага, инде Арчага хастаханәгә кайткан вакытта инде әтине әзерләп операциягә алып кирип китеп баралар. Мин әйтәм, нәрсә булды, нәрсәгә алып керәсез анда? Казанга алып китик, әйдә, Арча хастаханәсендә зур операциялар ясалмый бит, нәрсә булган дип. Ашказаны буенча әзрәк проблема булган. Менә шул вакытта мин бик нык курыктым, ни өчендер күңелемә килде. Исән сау чыгыр микән бу моннан дип. Ни өчен икәнен дә белмим. Табибларга да сүз әйтмим, ләкин ышанмадым. Исән сау чыгыр дип. Исән сау гына чыкты бу операциядән, шуннан операциядән соң бит инде ял итәргә кирәк. Уза 2-3 көн уза, мин инде эштән хәтерлим, административный алдым бугай. Аны карыйм, шуннан кич белән дә кирип карыйм янына. Нишәптер дөрес түгел, кирәкмәгән әйбер килә. Нәрсәдер дөрес түгел. Аңлыйм инде бу операциянең дөрес бармаганын.
дөрес узмаганын. Шуннан врачлар белән, табиблар белән сөйләшәм. Әйдәгез Казанга күчерик әле. Бу дөрес хәл түгел. Инде бер атна эчендә кеше аякка басырга тиеш. Әйдәгез бер нәрсә эшлик дип. Инде бит бер атна бер нәрсә ашый алмый ятмый кеше. Безнең ризалык бирмәделәр, юк диләр. Инде хәзер әнигә дә әйтеп карыйм, абыйга да. Инде анда үземнең ике туган апам Рамил апага рәхмәт, аңа шалтыраттым. Ул безнең шундый көчле шәхес инде. Синсез булмый, мин әйтәм, әйдә бер нәрсә эшлик. Шуннан РКБга барып, сөйләшеп, анда тиешле табибларны табып, кагазлар ясап, шушы Арча хастаханәсеннән скорый машинасы белән без алып киттек әтине. Хәтерлим, шул скорыйның эченә үзем утырдым. Әле ул үзем кирип утырдым янында. Әтиме әйтәм, Казанга хәлек барып җитик. Исән калсаң, барысы да әйбәт була, дидем инде. Шуннан абыйлар, әниләр арттагы машина белән бара. Шуннан соң Алланың рәхмәте алып барып җиткердек. Аның бит инде әле системалар, бүтән җирендә система, ул бит операциядән соң әле. Син әтине кулын тотып Казанга кадәр бардың шулай ошол Казанга кадәр бардым. Кулын тотып кына түгел, ул бит инде ятакта, мен шунда утырып кочаклап бардым инде. Әйе, шуннан соң алып кирдек РКБга. Хәзер әти сорый инде, кызым, нәрсә буласың ди. Барда яхшы була, мен әйтәм, барда яхшы була. Менә шул теге каталка белән операция бүлмәсенә хәтлек үзем тотып алып кирдем. Шушы табиблар белән бергә, хәтерлим, ул вакытта яхшы табибны табып куйган идек инде. Әти белән, әни белән абыем бөтенләй дә керә алмыйлар. Абый безнең үзе дә йомшак кеше инде ул. Алар машинадан керә дә алмадылар бугай. Шул, шуннан соң хәтерлим, менә шушы операция бүлмәсенә алып кирип киттеләр. Без шушы ике туган апам белән 4 сәгать ясадылар микән операцияны. Мин хәтерлим, менә шул РКБ больницасында стенага теге арка белән шуышып төштем дә инде мин, утырдым да, менә шунда 4 сәгать утырганмын. Менә шул операция бүлмәсе кырыенда. Монда кичергәннәрне син инде әлбәттә үзең генә беләсең. Шуннан врач чыкты. Анда бит әле кул куярга кирәк иде. Шундый операция иде ул. Яисә исән кала, яисә юк. Әмма кул куярга кирәк. Шуннан инде мин үземдә көч табып, бу кешене бит инде күрәләтә торып, шушындай авыр хәлдә калдырып булмый. Була, яисә юк. Ходай гомерен бирсә, була дип, шулай кул куеп, кертеп җибәрдек. Инде табып чыкты. Без инде көтәбез, әле озаклап әйтми әле ул. Чыгып басты, һәм басып тора. Бу мен әйтәм, Ходай нәрсә дип әйтә икән инде. Менә шул вакытта мин аңладым, мин андый нәрсәгә әзер түгел икән әле. Әзер түгел. Әйе. Иҗатка кире әйләнеп кайтыйк әле, Динара. Әйдәгез. Иҗат инде ул һәр вакытта да яңалыклар таләп итә. Бүгенге иҗат сәхнә бигрәк тә яңалыклар ярата, чөнки һәр көнне тамашачыны инде шаккаттырырга, көннән-көн авыррак дип әйтик. Яңалыклар табу синең өчен җиңел биреләме? Яңалыклар табу минем өчен җиңел бирелми, ләкин аны табырга кирәк эштә дә. Менә безнең хәзерге вакытта эштә дә Киров һәм Мәскәү районы һәр вакыт яңалык сорый. Һәр үткәреләсе бәйрәмдә аларга креатив булу кирәк. Шуңа күрә миңа калса, менә шушы эш урыны бераз миңа ярдәм итә дә. Һәр яңалыкны алар иң беренче булып күрсәтә. Мин инде нәрсәдер эшлим, ниндидер бәйрәмне без оештырабыз. Мин үземә дә ниндидер анда сабак алам. Шуңа күрә миңа калса, киләчәктә яңалык кертер өчен үземнең сәнгатемә бу файда гына булыр. Бу эшең синең әле иҗатыңа да ярдәм итә, яңалыкларны күзәтеп, караштыргалап йөрисең. Нәкъ шулай. Яңалык дигәнбез икән, әйдә әле үзеңнең бер иң соңгы яңа җырларыңнан бер өлешен безнең тамашачыларыбыз кызурына да башкарып кит, Динара. Сине сөю ахры ярамады, кызганмады тормыш камчысын. Йөрәктәге яшене юа алмый, тырышса да яңгыр тамчысы. Сөю диңгезендә йөзгәндә дә, чын барлык бит җанны әрнетә. Бар дөньядан качасы килгәндә, синең сөю генә эретә. Юма әле яңгыр, юма хисләремне, сөю генә мине яшәтә. Кума әле яңгыр, кума күзләремне, күзләрем бит мине яшәтә. Юма әле яңгыр, юма хисләремне, сөю генә мине яшәтә. Кума әле яңгыр, кума күзләремне, күзләрем бит мине яшәтә.
Кума әле яңгыр, кума күзләремне, күзләрем бит мине яшәтә. Менә шундыйрак. Әфәрин Динара, чынлап та бу җырың әле зур уңышларга ирешсен. Шуны теләп калыйк. Әйдә әле капма каршы җенес иратлар турында да сөйләшеп китик әле. Алар турында ничек инде сөйләшмисең? Иратлар белән аралашуда, эш йөртүдә синең өчен төп кыенлык кайда һәм син аны ничек җиңәсең? Рәхим ит. Дөресен генә әйткәндә, хатын-кызлар белән әңгәмә, дуслыкка караганда ни өчендер миңа иратлар белән сөйләшү, ниндидер эшләр кыру җайлырак. Әллә җиңелрәкме? Күпкә җайлырак бирелә. Чөнки бәлкем кичкенәдән шул абый белән бергә үскәнгәдер. Минем дусларым иратлар иде. Әле менә кияүгә чыкканчы да хатын-кызларга караганда ират дусларым күбрәк иде. Ләкин кияүгә чыккач инде бик сөйләшеп, дуслашып йөреп булмый, ул дөрес түгел. Шуңа күрә ират дусларым Аллага шөкер бүгенге көндә дә бар. Ә инде хәзер шушы элек булган ират дусларымны мин үземнең тормыш иптәшем белән дә таныштырып, дуслашырга Тырышабыз. Тырышам. Чөнки аңлашылмаучылыклар килеп чыкмасын өчен шулай дөресрәк. Динара, һәр кешенең үз дөресе бар бит инде аның. Әгәр дә син кешенең үзеңә карата хаклы түгел икәнен сизәсең икән, нишлисең? Әгәр дә кеше нахак сүз әйтә икән, кайбер вакытта мин дәшми калырга мөмкин, берничә тапкыр дәшми калырга мөмкин, ләкин ул минем җыелып бара. Аннары ничектер онытылмый ул. Һәм мин шартлыйм. Әйтә сүземне әйтәм. Гафу итә аласыңмы? Гафу итәргә сәләтлеме? Динар Шәйдуллин. Гафу итәргә сәләтле, әгәр дә ниндидер кичкенә генә ялган булса ул, яисә кичкенә генә проблема булса. Мисал өчен менә минем шундый гадәтем бар. Мин кешене сыным. Күпмедер вакыттан соң инде начар яклары күп икән, тик торганда сөйләшүемне, дуслыгымны бетерергә мөмкин. Димәк, нокта куясың. Чик куясың. Шуның белән шул. Әйдә бераз гына хыялланып талыйк әле, Динара. Ничек инде ул иҗат турында сөйләшкәч, хыялланып та алмаска ди. Әгәр дә синең чиксез финанс мөмкинлекләрең булса, кайсы музыкага бәйле идеяңны син чынга тормышка ашырыр идең? Әгәр дә дигән сүз дөрес булмый. Алла бирсә, финанс яклары рәтләнгәч, безнең планда яхшы концерт программасы әзерләү һәм инде бер клип төшерү, Алла бирсә җәй көне, һәм бер кеше белән яхшы тематикасы көчле дуэт җыр яздыру. Әлегә тематикасын әйтмим. Яхшы ир кеше белән дуэт яздырырга җыенам. Шулай да юкмы соң, мисал өчен Фирдус Тямаевның безнең тапшыруда әйткәне бар, гармунмы, заманча аппаратурамы дигәч, ул гармуннары минемдә җитәрлек, әлбәттә заманча аппаратура турында хыялламаска мөмкин түгел дип җавап бирде. Заманча студия, мисал өчен, җырчы кешегә заманча җиһазландырылган бүлмәләр, синең юкмы хыялыңда? Әйе, заманча җиһазландырылган бүлмәләр алу мөмкин, сүз дә юк, ләкин аны оештырып кына бит әле аннан чыгымны кертергә дә кирәк. Шуңа күрә миңа калса, бу студиялар безнең җитәрлек. Безнең Киров һәм Мәскәү районының мәдәният йортларында ул безнең шушы студиялар җитәрлек. Кайсысына барып яздырасың килә? Яздырасың, шуңа күрә ул минем өчен актуаль түгел. Актуаль. Миңа калса инде синең финанс мөмкинлекләрең булса, син Киров һәм Мәскәү районнарын онытып, бәлки Лос-Анджелеска очып китәр идең әле. Юк, очып китмәс идем. Йорт алыр идем. Димәк, туган җиреңне яратасың син? Мин туган җиремне яратам, аерым йорт алыр идем. Инде аерым йортның, мисал өчен, 2нче этажында яисә бер бүлмәсендә рәхәтләнеп шушы студияны ясап була. Шулаймы? Хыялланырга яратам, ләкин мин хыялланган әйберне тормышка ашырга яратам. Шуңа күрә артык хыялланып китмим. Тормышың, Динар, яңа төсләр белән яктырып китсен өчен, син аңа үзеңнән ниләр өстәп торасың? Һәр көнне, һәр сәгатьтә дип әйтик. Һәр көнне теге үземнең тормыш иптәшем әйтмешли, син бу минем тормышыма син килеп чыккач, минем көн сайын салават күп рәт эшләргә тормышым ди. Чөнки бүген мин бер төрле характерда, икенче төрле характерда, шуңа күрә күңелле, Аллага шөкер, яшибез. Димәк, син иреңнең инде дөньясын бөтенләй яктыртып җибәргәнсең килеп чыга түгелме? Яктыртып җибәргәнмендер инде, чөнки ул мисал өчен минем нинди аяк белән торасымны белми бит.
Әгәр дә күңелем төшенкелегенә бирелсәм, мин төрле сәбәпләрдән бәйләнә башларга мөмкин. Ничә уйлыйсың? Күңелем яхшы икән инде, елмаеп уянам мин. Гаиләдә ничегрәк? Хатын-кыз өчен ират мөһимрәкме, әллә ират өчен хатын-кызмы? Сезнең гаиләдә һәм синең гомуми фикер. Безнең гаиләдә һәм һәр гаиләдә шулай булырга тиеш ул. Ират хатын-кызны, хатын-кыз иратны тулыландырып торырга тиеш. Тигез монда баланс. Тигез булырга тиеш. Ул мисал өчен берен күбрәк яратып, яисә берен күбрәк хөрмәт итеп, алай тормыш бармый ул. Мәхәббәт дигәне бармы? Шанасың? Бар. Мин хәтерлим, үземнең тормыш иптәшем миңа дус булып кына йөри башлагач әле. Безнең бит танышуыбыз бик күңелле булды. Попуткада таныштык біз. Попутка. Менә попуткада. Юл уңайына бара торган вакытта мин хәтерлим, машинаны саттым. Ә минем ниндидер хәйрия концерты иде Орша районында. Кичкә кадәр эшләдем. Шуннан сумкаларымны алып, кая барасың? Үзеңнең әлегә машина юк, саттым, яңаны алмадым. Менә шушы юл уңайына чыгып бастым. Казанда бу 8дә инде миңа язалар, син өлгерәсеңме концертка? Өлгерәм, мин әйтәм. Чыгып бастым сумкаларым белән, әле теге моторда киенмәгән. Шул чыгып бастым, ниндидер машина килеп туктады. Бу язмыш машинасы булган. Менә кем белгән аны шулай булган. Нәкъ менә шул машинага кирип утырдым. Сез Арчага кайтасызмы дим. Әйе, бик төпле бер ир кеше. Хәтерлим, бүгенге көнгә кадәр алга утырдым, алга машинаның. Барам әкрен генә, сөйләшмәйм, үзем телефонда карап барам инде һәр вакыттагыча язышам. Шуннан бу егет миннән ниндидер сорау бирә миңа ниндидер. Мин шуннан бер-ике җавап бирәм, бер 3 сорау биргәннән соң, әле аңа борылып карамадым. Сөйләшүе хайран төпле күренә. Кайлы әйтәм, балдагы бармы икән бу кешенең? Әкрен карадым, шуннан номер телефонымны бирмәдем, ул сорады, исем фамилиямны әйттем, табасыгыз килсә табырсыз дип. Бер 3 көн микән, 4 көн микән, инде аннары соң 4 көннән очрашкач, без шул 4 көннән соң көндә очраша башладык. Менә шулай килеп чыкты көндә. Менә шушы 1 ел без очрашып йөргәннең бер 4 көнендә бергә булмаганбыз микән. Менә шулай бар икән ул язмыш, бар икән ул мәхәббәт дигән сорауга җавап бирә. Мәхәббәт бар ул чынлап. Бар икән. Без инде сиңа ахырдан җырчы буларак, хатын-кыз буларак киләчәк турында уйланырга мөмкинлек бирәбез. Үзеңне киләчәктә нинди итеп күрәсең димәр. Дөресен әйткәндә, һәр уйлаган, һәр планлаштырган, һәр хыялланган әйберем килеп бара. Бүгенге көндә менә мин тулысынча 100% җыр белән генә шөгыльләнәм дип теләгемдә юк иде. Минем теләк ул һәр вакыттагыча эш урыны булу, шушы мәдәният өлкәсенә бәйле булган берәр эш урыны булу, һәм инде җырлау, үзеңнең концертларыңны кую вакыт булганда, Казан концертларында йөрү, инде атна ахырында мисал өчен районда, авылда бәлки концертларда йөрү, шуннан рәхәтләнеп җырлар белән эшләп йөреп була. Динар, без сиңа әлеге хыялларыңның чынга ашуын теләп, ачыктан-ачык әңгәмәгә килүеңгә рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашулар насыйп булсын. Тамашачыларыма зур рәхмәт яратканнар өчен, шушы программага зур рәхмәт. Бүгенге тапшыруыбызны төшерүдә ярдәм иткәне өчен Казан шәһәренең Султанат ресторанына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ачыктан-ачык әңгәмә кунагы үз сүзен әйтә белгән, кирәк вакытта усал да була белгән. Ни булырга хыялланган Динар Шәйдуллинага бүгенге әңгәмә өчен бары тик рәхмәт. Без хөрмәтле тамашачы, сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Сау булыгыз.